Телефон, планшет, ноутбукларның экраннарына текәлеп, бөтенләй башка дөньяга чумган өлкәннәрдән балалар да калышмый. Бу бик зыянлы. Бу хакта район офтальмологлары да чоң суга. Ондан бер 3-4 киялер инде уже. Мәктәпкә барганча. Беренче класска барганга хәтта выявлять итәбез у многих. Это даже школьный гына түгел, мамасалар бала тыныч утырсын өчен телефон тоттырып куялар да инде. И наследственный предрасположенность да тора инде. Нәкибә Гафарның белгиләп үтүенчә, 3 яшькә кадәрге балаларга смартфон, планшет һәм ноутбуклардан файдаланырга киңәш ителми. Гаджетлар баланың сәламәтлегенә начар йогынты ясый. Баланың күз күреме начарая, психоэмоциональ үсеш тоткарлана. Безнең мәктәптә 35% бала күзлек кия бүгенге көндә. Бу инде бигрәк тә зур классларда чагыла, бәләкәй классларда ул 5-7% булса, күз күреме начарлану зур классларда 60-70%га җитә. Менә балалар инде күзлек киюдән оялып, линза киючеләр дә байтак. Мин инде төп сәбәпне нәрсәдән күрәм? Балалар компьютерда утыралар, телефонда утыралар, төрле уеннарда уйныйлар. Инде вакытларын спортка багышласалар, саф һавада күбрәк йөрсәләр, монда әйбер булмас иде. 7 класстан күзнең начарланганын сиздем. Күзлек киерделәр, беренче шаллыга алып бардылар. Тикшерттеләр, нары күзлек киерделәр. Потом 1 елдан соң линза киергә булдым, потому что күзлек белән уңайсыз. Мәктәпләрдә элек күзлек кигән балалар бик сирәк иде. Бүген һәр 5нче бала күзен начар күрүдән интегә. Аңлашыла да, экранда бер яктырып, бер караңгыланып китүче вак сурәтләргә сәламәт күз дә түзә алмас иде. Укучылар, балаларыбыз да инде бик күп гомерләрен телефонга текәлеп үткәрәләр. Һәм әлбәттә инде бу үзенең тискәре йогынтысын бирә сәламәтлеккә. Һәм бик күп кенә укучылар күзлек кияләр. Кайсы инде аның күзлек кими линза кия, менә күренми дә, но бәлки инде, ләкин күзе күрми инде аның, күзе күрми, күбесе. Токтага язганны менә күзләрен лайтырып кысып утыралар инде. Мен күзлекне 7нче класстан кия башладым. Минем уйлавымча, минем генетикамда күбрәк роль уйнады, чөнки минем әти яклап бөтен кеше күзлек кия. Мен инде телефонда бик күп вакыт үткәрмим, чөнки мин 7нче класста спорт белән бик шөгыльләнәм. Шуңа миңа вакыт юк яның өчен. Шуңа минем уйлавымча, мин шул генетика уйнаган идем да. Әти-әниләр шул внимание ныграк теге иелеп утырмауына, режим соблюдать итүенә нитсәләр инде. Компьютерда, телефонда карагаста нормального расстояния, из перерывами. Барлык мәктәпләрдә, дәресләрдә мобиль телефоннар куллану тыела. Белем бирү учреждениеларында бу кагыйдә балаларның игътибарын дәресләргә юнәлтер өчен кертелде. Гаджетларның экраннары кечкенә булу сәбәпле күзләргә йөкләнеш, умыртка сөягенә зыян килә. Көн дәвамында гаджет карап утырган кеше чын аралашуның нәрсә икәнен оныта. Белгечләр билгеләп үткәнчә, баланың гына түгел, өлкәннәрнең дә эмоциональ бәйләнеше бозыла. Лилия Шәймиева, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе.